Bugün Odumlar Kupteli Gimnaziyasında Milli Medeniyet Festivali uzdı. Şulay etib 13 fevralda start olan Toltar Tili hem Edebiyat Atnalığına netice çıxarıldı. Мен шулай жырлап, ипетузлап кунак каршы алу көп халыкта булса да, керек кришке үк баллап кунак сыйлау татарда гынадыр мөгаен. Өстөвүнә бирдә сыйлап кунак калмыйлар, бийтәләр дә әле. Fayda Rayon Mağarif İdaresi üstəmə bilim biri oku yurtlarına kilgən vəkillər üçün qul işlənmələri kurgazması əzərləngən idi. Əminə oku yurtunun gizu basiyyini şepşin səxnəgə əvrildi. Biri də su anası əkiyyətinin yonga okulışın kurirgə bulaydı. İsəmisiz, bəsiz gəşar, bəsiz nəsəbən turqay şəkrabız. Мы приглашаем вас на Сабантуй! Әкият дөньясыннан милли бәйрәмгә күчешне исә гимназияның спорт залында оештырылган Сабантуй күренеше тәэмин итте. Бири дә кунакларга шеп-шен ярышлар оештырдылар. Ертән берлән кайнамакта бу базар, кайда баксаң шунда булган сәүдәгәр. Эш тилдә белем бирүне максат иткән адамнар мәктәбендә мондый сыйлы чаралар яшәеп китте. Ел башында рус милли халыгышлар белән таныштырган булсалар, бүген чиратта татар халкының сый нигъмәтләре. Милли мәдәният фестивале исеме астында берләштерелгән бу чара 13 февральдан алып бүгенгәчә дәвам иткән татар теле һәм әдәбияты атналыгына лаеклы юмга. Аңа кадәр гимназиядә һәр көн аерым тематикага багышланган иде. Балалар татар халкының гореф-гадәтләрен, милли традицияләрен, шулай ук яңа һөнәрләрен өйрәнделәр. Фестивальгә исә махсус татар халыгышлары әзерләп кунакларга тәкъдим ителәр. Радифа Нугманова, Сергей Исаев, яңалыклар вакыты. Луч, Әлмәт телекомпаниясы.